Дәвам итәбез. Экраннар алдына районыбызның горурлыгы булган гаҗәеп матур пар Шаһутдиновлар гаиләсен, Ринат Ахметович һәм Акиля Солтановнаны чакырып алам. Бүген 24 июнь көнне алар икәү бергә гомер бәйрәмнәрен каршылыйлар. Акиля Солтановнаның кабатланмас түгәрәк юбилее, ә инде Ринат Ахметовичның матур туган көне. Шушы гомер тантаналары белән ихластан, аларны беренчеләрдән булып, кызлары Лилия Ринатовна, тормыш иптәше Шамил Камилович, уллары Руслан Ринатович, киленнәре Динара Фәгимовна, оныклары Ленар, тормыш иптәше Регина, оныклары Элина, Алсу һәм Регина, оныкчалары Камилла һәм Ильяс котлылар. Әлеге теләкләргә шулай ук кодагылары Бимиевлар, Узбековлар, туганнары Ибрагимовлар, Усмановлар да бик теләп кушылалар. Кадерледән дә кадерлерәк булган, яраткан әти-әниебез, әби бабабыз һәм апа абыйларыбыз. Сезнең гаиләгезнең тарих китабын яратып, кат-кат актарып укырга алынабыз. Гомер буе, менә инде 51 ел сез икегез бер көндә туган көннәр каршылыйсыз. Бүген дә без сезгә карап сокланабыз. Кызыл туегызда сыман сез һаман да бер-берегезне нык яратып яшисез. Әлеге мәхәббәтегез балаларыгызның тәрбиясендә дә күренә. Бар кылган изге эшләрегез өчен, йокысыз төннәрегез, борчулы көннәрегез өчен гафу үтенәбез. Һәм безгә бу тормышта иң олы бүләк, гомер бүләк итүегез өчен рәхмәт укыйбыз. Туган көннәр, алар еллар узган саен моңсурак бәйрәмгә әйләнә. Ә сезнеке алай булмасын. Бар бит нәрсәне сагынып сөйләргә, кемнәр өчен уйлап яшәргә. Раббым үзе язсын озын-узак еллар бергә-бергә, шушы табыннар артына җыелып, җир шарында иң кадерле булган, иң татлы сүзләрне әти-әни диеп, назлап, кабатлап дәшәргә. Без сезне нык яратабыз, кадерлеләребез. Котлы булсын матур бәйрәмегез. Әти-әни, сез бик яшь әле. Икәү бергә кулны кулга тотып, яшәүләре алда бар әле. Бу бәйрәмдә әши диеп бит ул кычкырмаслар, дуслар, туганнар. Әши көннәр күптән артта калды. Хәзер инде төшө булганнар. Оныклар да үсеп җитте инде. Балалар да хәзер урнашкан. Гомерегез сезнең газизкайлар бер генә дә бушка узмаган. Сез булганда без дә бәхетлебез. Бөтен яме сездә дөньяның. Бәйрәмегез белән котлап сезне бәхет тели бала аныкларыгыз. Мең рәхмәтле без барысы өчен дә. Ярдәмегезне тоябыз хәзер дә. Яктым аягыбыз сез юлыбызда. Йылдызлар сез гомер күгендә. Кадерле Ринат Ахметович һәм Акиля Солтановна, ихластан без дә сезне әлеге матур туган көннәрегез белән котлыйбыз. Тигез гомер, илфәт мәхәббәт һәм бала аныклар белән бәхет телибез. Ә әлеге җыр сезнең хөрмәткә яңгырый. Әнинең яшагын хәтерлим. Күңелләрдә сез әле дә япь-яшь. Әти җаным, әни кадерлем, әти әни йортта туган нигез. Бәхет бишелде безнең гелебезгә. Әти көтә туган нигезләрдә, әни көтә туган нигездә. Әти әни йортта туган нигез.
Чираттагы кытлау хатын біз Новоспасская бистәсеннән алдык. Безнең өчен бик кадерле булган кешеләребез, яраткан апабыз, җизнәбез, бажабыз, Шахутдиновлар гаиләсе, Ринат Ахметович һәм Акиля Султановна бүген 24 июнь көнне матур туган көннәрен каршылыйлар. Инде апабызныкы аеруча гүзәл тантана, олыгаеп җиткән юбилей бәйрәме. Икесен бергә, ихлас күңелдән без якыннары, Альбиковлар гаиләсе, Зухра Султановна, тормыш иптәше Адилша Сәмәтович, кызыбыз Зөлфия Адилшановна, тормыш иптәше Гилфан, балалары Динара, улыбыз Наил Адилшанович, тормыш иптәше Дания Мирзажановна, балалары Алина, Сабина һәм Амира кытлап, иң якты теләкләребезне җиткерәсебез килә. Инде 50 ел безнең апабыз үзенә яр итеп, сөекле тормыш иптәше, җизнәбез Ринат Ахметовичны сайлады. Зур булган гаиләбезгә ул бик тиз үз итеп ияләшеп кирип китте. Без аны гомердә дә кияү кебек түгел, үз абыебыз шикелле күрдек. Бар серләребез аның белән уртак булды. Кайгыларны да, шатлыкларны да бүгенге көнгә кадәр уртаклашып яшибез. Аларның быелгысы елны матур гомер бәйрәмнәре бик күп. Шуларның берсе апрель аенда каршылаган алтын туйлары. Бу үзе зур горурлык. Безнең өчен үрнәк булган сөекле кешеләребез, ихлас күңелдән барча бәйрәмнәрегез белән котлыйбыз. Алар бүген дә бик матур гомер итәләр. Без аларның гаиләсенә сыкланып яшибез. Мөмкинлек булган саен алар безгә, без аларга кунакка барып торабыз. Бу әле озак шулай булсын иде. Менә сезнең матур туган көннәрегез җитте. Шул уңайдан безгә иң җылы теләкләрне җиткерергә рөхсәт итегез. Кадерлеләребез, туган көннәр каршы ала җәй айы. Безгә аларны котларга чыкты менә бер җае. Ни телиек, барысы бар, җан тынычлыгы булсын. Бүгенге матур бәйрәмдә шатлык белән өй тулсын. Саулыкны без зур капчыкка бирер идек тутырып. Бүген бергә чәйләр эчеп торыр идек утырып. Бер-берегезне бәхетле итә алалдыгыз тормышта. Кирәк чакта назлы булдыгыз, вакытында кырышта. Мең рәхмәтләр яусын сезгә, бар кылган эшләр өчен. 100 яшегезгә җитәргә дә бирсен Ходаем көчен. Жизни белән тигез генә гомерләрне итегез. Икәү бергә шатландырып бриллиант туйга җитегез. Туган көн ул, бәйрәмнәрнең шатлыклы, күңеллесе, киләчәкләр якты булсын. Имин булсын бүгенгесе. Хөрмәтле Ринат Ахметович һәм Акиля Султановна, Новоспасская бистәсеннән килгән бар теләкләрне матур җырга үреп тапшырабыз. Туган көннәрегез котлы булсын. Кешеләрдә, тугайларда киләкә күк тавышы. Әллә ниләр уйлатау, артта күңел сагышы. Эй, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Эй, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ай көннәрне, киләчәкне, юрамагыз күкләр. Җиргә килгәч яшигәле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне.
yazmışı kimge küpemi yazılgan ayrılmışı bir girde bu dünyanın nazından hey kakuklar sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline aşıktırma kız günlerine eren etme göz küngeline hey kakuklar sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline hey kakuklar sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline kozan hey kakuklar sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline aşıktırma kız günlerine eren etme geze küngeline hey zurrahmet Яраткан, кадрлы апалары һәм җизнәләре, иске кулатка бистәсендә гомер кичерүче Шаһутдиновлар гаиләсен, уртак туган көн бәйрәмнәре белән ихластан Радищева бистәсеннән сеңелләре Рязапова Асия Султановна, тормыш иптәше Фәттах Закирович, кызлары Әлфия, балалары Рафис һәм Денис белән, уллары Илдар, тормыш иптәше Мария, балалары Валерия һәм Милана котлыйлар. Бер карында, бер бишектә үсеп, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган апа сеңел бит без. Шуңа да синең туган көнеңне без бер кайчан да истән чыгармыйча, аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Ә инде икегезнеке жизни белән бергә килгәнгә, ул бәйрәм гомердә дә онытылмаячак. Кабат җиргә кура җиләкле җәйләр җитеп гомер бәйрәмнәрегез килде. Кадерлеләребез, бүген без сезне нык назлап, кышып, яратасыбыз һәм кытлысыбыз килә. Артык ерак та түгел, тик тулайым якын да бездән яшәмисез. Тик шулай да туганлыкның көчен чакрымнар үлчәми. Җае чыккан саен ешрак күрешәсе иде шул кадерлеләребез. Бүгенге бәйрәмегездә сезгә ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләгездә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Балаларыгызның җылысын тыеп, игелекләрен күреп яшәгез. Ни теләгәннәрегезне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашыртсын. Шулай ук без сезне апрель аенда каршылаган матур алтын туегыз белән дә ихлас күңелдән котлыйбыз. Бары иң җылы теләкләрне генә сезгә ирештерәбез. Гомере буе сез безгә үрнәк көзгесе булдыгыз. Бала оныкларыгыз да алма алмагачтан ярак төшми дигәндәй сезне кабатлый. Шуңа күрә без горурланып, безнең жизни белән, безнең апа дип сезнең хакта әйтә алабыз. Рәхмәт сезгә бар күрсәткән ярдәмегез өчен. Киләчәктә дә бергәлектә, татулыкта гомер итик. Якыннарыбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык, аларны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсыз безнең барында. Насып итсен туган көннәрегезне каршыларга бергә тагында. Ходай сезгә саулык кызганмасын. Бирсен тия бәхет, шатлыгын, уңышларыгыз сезнең артып торсын. Кетсен алда матур картлыгыгыз. Кадерле Ринат Ахметович һәм Акиля Султановна. Якыннарыгыз сезгә бүләккә дип матур җырда юллаганнар, кабул итеп алыгыз. Yaşat bulmay yalı
кызыгына, кирәк безгә якына. Күңелләрнең түрләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın günləri tirilir, бар шатлыгы кайгысы. Тілмәсін бәгірі бізіні, юғалтулар ашысы. Туғанын туған үшін кирәк, біз бір-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туғанын туған үшін кирәк, біз бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Бергә без бит көчле, иңне-иңгә куйганда. Матур уйлары белән яшәп, күңел җырлап торганда. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Күңелләрнең түрләреннән чыга бит ул шул теләк. Чыга бит ул шул теләк. Алдагы кытлау хатын без Кирюшкина авылыннан алдык. Ибрагимовлар гаиләсе, Махмуд Султанович, тормыш иптәше Руфия Мукаддасовна, аларның балалары, Сызрын шәһәреннән Мухаммедовлар гаиләсе, Гөлназ, кияүләре Радик, балалары Артур һәм Юлия, Римма, кияүләре Айдар, балалары Азалия һәм Альмира. Новоспасская бистәсеннән уллары Мансур, киленнәре Фәния, балалары Эльнара һәм Илнур сезгә, хөрмәтле Шәһүддиновлар гаиләсе, иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә апа-сеңел, эне булып туарга. Акилә апам миннән өлкән. Шуңа күрә һәр чак безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булды. Якыныбыз, бүген дә без синең киңәшләреңне көн сайын кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, ылы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәң дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә ылы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыйбыз. Өстәвенә, бүген синең генә юбилеең түгел, ә бик җитди, таләпчән, шул ук вакытта киң күңелле, ылы йөрәкле җизнәбез, абыебызның да матур туган көне. Аны да бәйрәме белән котлап, сине бәхетле иткәне өчен рәхмәт әйтәбез.
Алда да шулай татулыкта бергә гомер кичерербез дип өметләнәбез. Апрель айында сез кеше гомерендә сирәк очрый торган алтын туегызны да каршы алдыгыз. Бу бит үзе бер сокланырлык һәм горурланырлык вакыйга. 50 ел иңне-иңгә куеп, кулны кулга тотынып, акыллы балалар, оныклар тәрбияләп, район күләмендә абруй, хөрмәт казанып матур яшәп киләсез. Без сезгә әлеге туйның башкалары белән алмашуын телибез. Иң мөһиме авырамагыз. Гомерләрне ашыктырмыйча, бала-оныклар, туганнар җылысына сыенып, һәр көн ләззәт татып озак еллар яшәгез. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып, рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апа белән җизнәбезгә Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аларга байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә, бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шак катып куябыз. Әллә дибез апабыз кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатлары өчен тырышкан. Кытлы булсын матур туган көннәрегез. Менә бергә табын артында, язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Күпме сулар аккан инде, күпме җилләр искәннәр. Бер туганнар бер артлы чит җирләргә күчкәннәр. Инде менә берәм-берәм ылыгаеп җитәбез, ел артыннан елны куып, тормыш юлын үтәбез. Бүген Акилә апаның юбилеена килдек. Ихлас күңелдән тәбрикләп бер кытлык әле дидек. Сикәлтәле сукмаклардан гомер юлларын үттең, шатландың, көлдең, борчылдың, сөендең, сабыр иттең. Уңганлыгың, булганлыгың җиңде бөтен киртәне. Хәерле була күрсен дип көттең һәрбер иртәне. Балдан татлы оныклар бар, тормышлары түгәрәк. Туган тумачалар белән дуз яшисез бергәләп. Сыналсагыз да сыгылмадыгыз, әле дә сез бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдыгыз, батыр. Кытлы булсын бәйрәмегез, авырмыйча гомер итегез. Бу шигырьне гаиләбезнең бүләге дип кабул итегез. Хәвеф хәтәр, бәла-каза сезнең өйне тапмасын. Шир-сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны какмасын. Оныкчалар бик күп булсын, бер артлы тусыннар, барысы да сезне яратып, хөрмәт итеп торсыннар. Кайгыда да, шатлыкта да булык әле гел бергә. Безнең туганлык җипләре өзелмәсен гомергә. Хөрмәтле Ринат Әхметович һәм Акилә Султановна. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны да тыңларга чакырып калабыз. Бәхетле булыгыз, исән-имин яшәгез. Ayıdayı balıqı gül, quyoshday hurmatlasin har kishim.